Toshkentdagi dodliqli Qozon bi ansambli ham konsertning xonandasi Tataristonning Oqqo'zon artisti Olina Sharifjonova. Hayırlı kiş, muhterem tomoshachilarim. Bugün şuşu ür-яңа искиткич матур шулпан концертлар залына келгеніңіз үшін зур рәхмәт сезгә. Ә хәзер премьерадан башлыйк. Өр-яңа җыр. Кеше бит ул хыял белән генә яшый ала, хыяллар белән генә яшый. Ул җыр хыял турында. Сәхнәдә автор Виль Червинский. В час ночной звездой с небес тихо сгорит печаль моя. Кто герой твоих чудес? Только ты сам поверь в себя. Где-то там вдали счастья яркий свет вновь зовет меня, и я иду. Где-то там вдали мир без слез и бед, мир, где вновь поверю я в мечту. Кто познал утрату и боль, в сердце своем любовь хранит сильней. Кто играл унынья роль, радости ждет ночей и дней. Где-то там вдали счастья яркий свет вновь зовет меня, и я иду. Где-то там вдали мир без слез, зла и бед,
bile. Gönül eminim yaşam. Rafasızca kutlar sargıyan tutma şartlar şaşırdılar. Sizde gönül olmaz sizde bu geldiğinde bulurlar. Sizde gönül şaşırdılar bu geldiğinde bulurlar. Иван Егорович. Рахмет Бекзур. Таслима апа, бұл бүгін да залда. Ой, пожалуйста, зинхар үшін рахмет. Көрметіші деді. Хәрмәтлі тамашашылар, менә хәзердә өр-яңа җыр яңгырачак. Авторлары да бүген залда Гөлнара Тимербулатова һәм танылган Таслима апа Низами сүзләр авторы. Аларга зур рәхмәт әйтмәкче идем, чөнки туган моңы турында язылган җыр ул искиткеч матур һәм сезгә чын күңелдән аны башкарасым килә. Балачактан ирдем моңнар җиңеп, үзәк табигатьнең серләре. Аңлап үстем игән кырларында, сайрап торган был көннәрдә, сайрап торган был көннәрдә.
рәхмәт. Рәхмәт ясым. Hürmetli авторларыма да шешеклек берсәгез, шешеклер. Гөлнара Тимербулатова, Таслима Низамиева тагын бер кат зур рәхмәт, бик матур җыр. Урамда кыш булса да, монда Аллага шөкер, җылы. Alina Sharifjanova hem donliqli Qozon ansambli muhtaram tomoshabinlar. Buyuk rahmat ishlarga. Hürmetli Alina, sening jillovingni tingli, birov qishqira edi tovushlarda bitib qolsa bugungi tomoshachilarga da sening konserting bek o'xshaymi sizga? Mana bu qadar kuchli olqishlar. Hürmetli Alina, seni Tatar estradada ijod etuvingga endi 15 yıl bilganimcha, u durustmi? Bek. Mana o'ziga ko'ra bek muhim yubiley deb aytsak bo'lar. Men qolsa shunday kishilar albatta u qutlovlardan tish bo'la olmay, shunga ko'ra ko'pmi xalq seni qutlarga, seni tinglarga keldi ham seni ofitsial ravishda qutlov uchun biz hozir sahnaga mumkin bu sanoqli olqishlar ostida muhtaram tomoshabinlar Tatariston Respublikasi Madaniyat Ministrligining shiltarli bog'lanishlar, xalqaro ham tubak aro xizmatdoshlik
бүлеге башлыгы Виктория Даудовны чакырабыз. Виктория, хәйрле кичләр, рәхмәт сәхнәгә. Хәйрле кич, кадерле дуслар, хөрмәтле кунаклар. Сезне Татарстан Республикасы Мәдәният министры исеменнән сәламлыйм. Добрый вечер, дорогие друзья. Я рада приветствовать вас от имени Министерства культуры Республики Татарстан. На меня сегодня возложена очень важная миссия, но прежде я хотела бы сказать пару слов. С Алиной и с творчеством Алины я знакома уже более 10 лет. И я хотела бы от души сказать, что я восхищаюсь Алиной, потому что это человек, который бережно хранит наши традиции и нашу музыку, традиции татарского народа. Алина не только уникальный певец, человек, она еще мама. Она умело совмещает и музыкальную карьеру, и материнство. Я честно восхищаюсь этим человеком. И я, как руководитель международного направления в министерстве, хочу сказать, что с творчеством Алины знакомы не только в Республике Татарстан, но далеко и за ее пределами. Алину знают как и в регионах Российской Федерации, так и за рубежом. Буквально недавно, месяц назад, мы вместе с Алиной представляли Республику Татарстан на международной выставке в Дубае. Может быть, вы о такой слышали? Выставка «Экспо». Алина представляла там нашу республику. Поэтому сегодня от имени Министерства культуры Республики Татарстан я бы хотела вручить благодарность за большой вклад в развитие культуры артистки-вокалистки Казанской городской филармонии Шарибжановой Алине Наилевне, министр культуры Республики Татарстан Ирада Хафизяновна Аюпова. Бикзур рахмәт. Мин сине уңышлар телим, Алина. Бикзур рахмәт. Мин сине яратам һәм хөрмәт итәм. Виктория Руслановна, бик зур рәхмәт сезгә иткән җылы теләкләрегез өчен, шундый зур бүләк тапшырганыгыз өчен. Бик зур рәхмәт. Тагын бик күп еллар бергә эшләргә насыйп булсын. Рәхмәт, Виктория. Мөхтәрәм тамашачылар, инде безнең концерт дәвам итәчәк. Тагын бер кат хәерле кичләр. Чыннан да, менә урамда кар яуды, шундый бураннар булуына карамастан, сез бүген әлеге җылы залда. Әгәр тагын бер кат бер-беребезне ныклы алкышлар белән сәламлыйк. Исәнмесез, кадерле тамашачылар? Әле безнең Алина әзерләнә. Чыннан да, менә мин әйткәнемчә, 15 ел элек башланды аның татар эстрадасында иҗаты. Ә менә сез беләсезме, нинди җыр белән ул шушы татар эстрадасына кирде? Белүчеләр бармы? Нинди җырлар, нинди вариантлар бар сездә? Сине көтәм. Мине көтәсез кемне? Җиде әле күпме? 5 җыр җырлады, сез мине көттегез. Менә мин чыктым да инде. Дөрес, сине көтәм җыры белән башланды менә аның тормыш иҗаты татар эстрадасында. Шушы җыр белән шулай ук бик кызыклы, аның бик кызыклы тарихы бар, мөхтәрәм тамашачылар. Нәкъ менә 15 ел элек танылган Зөләйлә вокаль группасы. Шундый группаны беләсезме сез? Менә Зөләйлә вокаль группасының солисты Ләйсән Махмутова яшь кызга шушы җырны бүләк итте һәм шушы җырны әлбәттә чын профессионал буларак уланы шул кадәр яхшы итеп башкарды Алина һәм аның иҗат юлы башланды. Шуңа күрә шушы сәхнәдә басып, бәлки Ләйсән Махмутовага да инде ныклы алкышларыбызны җиткерик инде. Чыннан да чын күңелдән рәхмәт аңа. Чөнки без бүген шушы сәхнәдә зур йолдызны күрәбез. Һәм инде бүгенге көндә танылган җырчы буларак Алина Шарипҗанова шулай яшь башкаручыларга да ярдәм кулын суза. Бик яшь
onun Instagram şirketlerine yaş başkaruşçılar onun jırlarına cover yazmalar jiberler. Hem bir yazma ama ayrıca ışadı. Hem şu yazmanın avtörü bilen biz hazır bizde tanışırız muhterem tamaşaçılar. Sahnede Sine Kütem jırı bilen Avhadif ismindeki müzikal kolleji studenti, yaş başkaruşçı Yazile. Hoş geldiniz. Yazile rakip ediniz. Yazile bir minutuna kalırız sahnede bırakın sizlere şeşekler, gülelikler. Yazile, muhterem tamaşaçılar, beyramizde şen güzel yıldız ne kalsa Aline'nin repertuarında bulgan jırlarını başkarı oluşundan da bir cevaplı hem ağır iş. Siz onu buldurdunuz. Dürüst mü? Yüz rahmet sizlere. Şimdi biz devam ederiz muhterem tamaşaçılar. Alina Şarifjanova bala şaptanıq jırşı bularga hıyalandı. Nersədən əşləməsə deydik, uşaqları bilen oynağında, ya ki küzgü altında bütürüngəndə o hər vakit jırlı idi. Hem biləsizmi, şunday kızıqlı fakt, tarihi fakt. Birinci konsertin Alina Şarifjanova, nəkminə 5 yaşda
эшләде. Менә шушы факт турында сезгә дә сөйләп китәсем килә. Менә Түбән Кама шәһәре янында булган Бегичево аэропортында самолет көткән вакытта ул әнисе белән булган. Ул әлбәттә бит озак көтү бала өчен бик авыр нәрсә. Балалар тик кенә утыра алмый, аларга уйнарга кирәк, йөгереп йөрергә кирәк. Менә Арина да көтмичә үзенең скакалкасын микрофон итеп алып, улына алды һәм әкрен генә мырылдый җырлый башлады. Инде сез үзегез дә беләсез бит инде балалар алар шикләрне сизми һәм башта әкрен генә җырлый башласа, соңыннан инде бөтен аэропортка көчле тавышы белән җырлый башлады. Бер вакытны ул күрә, бөтен менә аэропортта утырган юлчылар аны урап алдылар, нигәдер елмаялар, кул чабалар, үзенең рәхмәтләрен белдерәләр, төрле тәм-томнар белән сыйлыйлар. Менә инде күрәсез бит, 5 яшь вакытында ул инде аның чын артист булуы күренде дә инде мөхтәрәм тамашачылар. Инде хәзерге вакытта чыннан да балкып торучы йолдыз буларак сезгә үзенең җырларын бүләк итеп башкара. Сезгә бүгенге концерт менә җылы итеп тоеламы, мөхтәрәм тамашачылар? Җырларны белеп, аны белән бергә башкарасызмы? Әле сезгә буенча әйтәм, мөхтәрәм тамашачылар, бик күп җырлар булачак, бик күп сюрпризлар, ә хәзер инде янәдән сәхнәдә бөтен дөньяга танылган Казан бию ансамбле биючеләре чыга. Каршы алыгыз. Казан бию ансамбле. Арина Шарипҗан бүгенге искиткән матур концерты белән котлый. Татарстанның атказанган артисты Айдар Сөләйманов.
dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricominci il canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie il sangue tanto bene assai. Vide le luci sul mare, pensano di là l'America, mare pulsa lampare e via uscita domenica. Senti il nome della musica, s'arraziona il pianoforte, ma poi l'uscita non sta in nulla e lui crede già potrà. Poi che vedi la ragazza, poi che vedi correre, poi improvviso uscì lacrima e lui credette capo a carre. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. Che scioglie il sangue tanto bene assai. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie il sangue tanto bene, tanto bene, tanto bene sai. Haydar Süleymanov. 그게 어떤 또한 그래 그의 보다 그래 너는 많아 너는 웃는 시나 너는 화만 나오다 너는 웃는 시나 너는 시나 너는 시나 보여주면서 나가 누구 비간다 Sürmez altından bütün dünyada 그바라는 그대의 yüreklere sürmeden 이에 savaşta Basılmadan ki gelmesen Yaşararak bu acıydı varislarına geçti Yıldız gibi duvar birlikte duvarların yıkıldı Ada yollarınız hep kaplan Yıldız kolun güne var O zaninde olsunlar o da Dünya kolunda olan güne güye olda Yürekler tutumlarına vardır bir kısımlar Duvarda aman olda ruhum sinar Oynar jiler ihsas
Қазақстанның от қозғаған артистлары Марина Шаримжанова һәм Айдар Сулейманов. Бик нык яратам, хөрмәт итәм. Ул минем чын күңелдән иң якын дустым, сәхнәдәшем. Рахмәт. Айдар Сулейманов, Айдар, сезгә дә бик зур рәхмәт. Бәйрәмебезгә шын бизәге булдыгыз. Инде Алина, сезнең синең сәхнәдә калуың сорала. Ни өчен дип сорасаң, шуннан да бит. Калдырам. Чөнки шуннан да без бит инде башта әйттек, үзенә күрә бүген юбилей кичәсе дип тә әйтергә була. Иҗат тормышына һәм без белгәнебезчә, тамашачылар да белә, инде күп еллар дәврендә син Казан шәһәр филармониясе солисты буларак хезмәт итәсең. Һәм бүген, шулай, һәм бүген әлеге залда синең хезмәттәшләрең шулай утыра, карыйлар, сине өчен җан аталар һәм сине котлау өчен хезмәттәшләреңне сәхнәгә чакырам. Рәхим итегез сәхнәгә. Көчле алкышлар. Рәхим итегез. Менә бит, эстрадабызның йолдызлары. Алкышлар аларга. Рәхим итегез. Хәерле кич исәнмесез һәрберегезгә дә кызлар. Шундый шатбыз бүген Алинаның шундый матур концертында утырабыз, карыйбыз. Бу бит беренче концерт, шундый чулпан безнең мәдәният үзәгендә беренче концерт. Әйдәгез тагын бер кат шул хөрмәткә барыбыз бергәләп кул чабалыйк әле кызлар. Алинаны котлап. Һәм инде сезне дә котлыйбыз. Сез шушы матур концертның шаһидләре. Алина, чын күңелдән котлыйбыз сине. Без сине шундый яратабыз, шулай кызлар. Шундый яратабыз. Инде бу безнең коллективның кичкенә генә өлеше, без бик күп һәм барыбыз да Алинаны яратабыз. Білесіз, Алина турында нәрсе әйтәсе килә. Ул әлбәттә инде чын талант иясе, барыбыз да инде беләбез. Ләкин беләсезме, тагын нәрсәне әйтәсе килә. Алина ул шундый юмор хисенә бай кеше. Алина булган җирдә һәр вакытта да бәйрәм, һәр вакытта да көлү. Алина, шуның өчен сиңа зур рәхмәт. Һәм алга таба да инде барысы да син теләгәнчә булсын. Барлык хыялларың тормышка ашсын. Biz синең белән бергә булуыбызга бик бәхетле, алга таба да шулай бергә яшәргә, эшләргә, дус булып яшәргә насыйп булсын. Алинаны кочаклыйбыз. Һәм бездә кичкенә генә бүләк, истәлеккә. Шушы бүләккә булса да бик авыр. Мин аны бүген беләсем, ничек көчкә алганнар Инстаграмда язып ашабыз нәрсә булды. Ура, Алинаны кочаклыйбыз, әйдәгез бергә. Дуслар, рахмәт, кызлар, рахмәт. Рәхмәт. Киләсе атнада Серинаның концертына килегез. Изрек тукламайсыз. Дөрес, хөрмәтле тамашачылар, инде киләсе атнада Татарстанның атказан артисты Серина Зәйнева шулай ук үзенең концертын монда күрсәтәчәк. Инде без дәвам итәбез, хөрмәтле Алина. Мин дә синең хезмәттәшең буларак, шуннан да бүген инде күп әйтелде, синең белән җырлау, синең җырлау гомумән әйткәндә ул ишетү, ул зур бәхет. Һәм мин үзем дә синең белән җырлау бәхетенә ирешкән кеше дип саныйм. Һәм инде синең концертыңда бәлки безнең яраткан җырыбызны шулай башкарырбыз дип ышанам. Халкыбызның яраткан җыр. Романсы. Рөстәм Яхин язган бөек романс. Ләбиб Айтуганов сүзләрендә. Рояльдә Екатерина Болотнова.
Шәрифәлі. Ләбип Артуғанов қызы. Миләүша Ләбиповна Айтуғанова. Жамалак şu kadar көңілім толды. Bu әтенің жыры, сөзлері Ләбип Айтуғанов жазған. Әрбір шул жырны башқарғанда менің көңілім тола. Алина, бек зор рахмет сізге. Бек зор рахмет сізге. Шондай мотор башқардыңыз. Мен рахмет, өзіңізге рахмет сізге. Бек зор рахмет сізге. Барлық тамашашылар, бек зор рахмет. Біз девам етеміз. Biz devam ederiz. Hazır en kızık, konsertimde en kızık mezgil bulacak deb oylayım. Birinchiden ok biz Emir bilen Emir hem boshqa jerchilar o'qigan Alma Mater bizning Qozon davlat madaniyat ham san'at institutuna zo'r rahmat so'zlarini bildirasım keladi. O'zimni men baxtli kishi deb sanayman, chunki mening turmushimda alhamdulillah shukr 3 ankay bor. Ni uchun 3 deb so'rasangiz, birinchisi u mening Любовь Анатольевна. Ул миңа бу тормышны күрсәтте, ул миңа бу тормыш бүләк итте. Икенчесе ул яраткан кайнанам Гүзәлия Әхмәдул кызы. Өченчесе турында аерым сүз, чөнки ул минем иҗади әнием. Ул минем Венера Ахатовна Ганиева. Әйе, рәхмәт. Һәм кичә ул миңа шалтыраткан, әллә гафу ит, килә алмыйм дип. Әмма дә ләкин миңа видео язманы җибәргән. Әйтегез бергә, сезнең белән карыйк әле, игътибарыгыз экранга. Хәйран тамашачылар, бүген Алина Шәрифҗанованың иҗат кичәсенә килгән җыр сөюче bizden dostlarımız. Нәрсә әйтәсем килә Алина турында? Ул бик тә үзенчәлекле, зур талантка ия булган шәхесләрнең берсе. Һәм мин аны универсаль җырчы дип әйтәм. Алина төрле жанрларда эшли. Ул опера, романслар, ретро җырлар, халык җырлары, эстрада, әле ул гына түгел, бик күп чит телләрдә җырлый торган югары дәрәҗәле җырчы һәм шуның белән дә ул тамашачыга танылды. Сәләтле кешеләр бик күп. Ләкин әгәр дә тырышлык куймаса, ул сәләт шул дәрәҗәдә калачак. Алина ул бик зур хезмәт күрсәтте. Ул филармониянең солисткасы буларак бик күп концертларда катнаша. Аннары безнең хөкүмәт әтегенде чараларында, төрле проектларында, шулай ул безнең үзгәреш җиле проектының иң шәп, иң югары персонал дәрәҗәдәге җырчы буларак, ул шунда да танытты үзен. Менә бу сәләт, әлбәттә, сәләтне үстерү өчен әйтеп киткәнчә тырышлык, максатчанлык һәм ул бу өлкәдә дә бик күп хезмәт күрсәтте. Укыды, ассистентураны тамамлады, менә былтыр специалитетны башта. Һәм мин аны быел безнең кафедрага укытучы, педагог буларак эшкә чакырдым. Һәм мин карап торам аның укучылар белән эшләгәнен. Ул өлгергән инде, чын педагог булып эшли, менә шундый таләпчән, минем кебек, нәкъ минем кебек. Һәм минем бер теләгем бар, ул шәкертләрнең уңышларын күреп, шундый остаз буларак та мин аңа бәхетләр телим. Бүген әлбәттә аның гаиләсе өчен, минем өчен бик зур бәйрәм, мондай концертлар, алар инде тагын бер югары баскычка менү дигән сүз. Мен тәбрик итәм, кызганычка каршы мин әйтә алмыйм, килә аламмы, юкмы. Ләкин мин аңа уңышлар гына теләп торачакмын.
Микухани пирады. Шантыраташақмын әлі мен аңа. Сізге енді қайырлы еллар, қайырлы матур кеше, әмінде ләззәтленіп, Алинның тауышына сұқланып, аны алқышларға көміп отырсыз деп ойлаймын. Сіздің білді. Жылы сөздеріңіз үшін рахмат Венера хатымна. Біз бик көп матур дуэтлар, жырларға қойланған едік. Қазір енді өзімге жырлаймын сөзін үшін. Ты хранишь в секрете музыку мою. Обещай, что можешь, обещаю, Боже, я тайну сохраню. Я тайну сохраню. Россияның, Татарстанның халық артисті, Ғабдулла Тукай исеміндегі дәулет премиясы лауреаты, профессор Венера Ганеева. Мен Алина турында енді осы видео язмадан сөзлерімді айттым. Сен менің хөрмәт еткән шәкіртім, универсал җырчы сен минем дәвамчым, мен дә универсал. Мақсатчан булдың, тырыш булдың. Гел үрләргә менәргә тырыштың. Камилликның шиге юк, нет предела совершенства деп әйтәләр. Менә Алина нәкъ шул юнәлештә хезмәт итә һәм көннән-көн синең талантың тагы да ачыла төшә. Әле ул 15 ел элек бер татар сүзен белмәгән кыз бала, бүген инде
5 yıl edik. Başladı birinci Tatarşa jırlarga söyleşe başladı. Mitinga gelecekte icadi bəxtlər dileyim. Uzun bolsun. İcad yolun en mühimi selametlik. Tağın bir kat etem icadi bəxtlər. Rahmat. Bizim nerse var alanda Zenger tuman var. Neyden güzel. Bizde ahyar var. Ondan Haris Zenger tuman. Венера Галеева, Алина Шарипжанова.
Benim yıldızım. Neden tugul oylaganda sizin bik yaratабыз. Bu birге anarашып. Рахмәт. Бик зур рәхмәт. Дуслар, әйтәксезләр шәйшебез. Рәхмәт. Рәхмәт. Тәмәклекләрегез өчен рәхмәт. Венера Галиева. Чынлап та татар эстрадасында без Венера Ганеева җимешләре без бик күп җырлыйбыз. Һәм хәзер чыгасы җырчы ул бик талантлы, үзенчәлекле тавыш иясе, Татарстанның атказанган артисты, яшь, популяр Илнар Миррановны чакырасым килә. Илнар Мирранов. Рахмәт. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Бик шатмын бүген, чөнки инде күптән сәхнәгә чыкканым юк. Алина, бик зур рәхмәт чакыруыңа. Без Алина белән барыгыз да беләсез инде үзгәреш җиде проектында танышкан идек, шуннан соң бергә бер татар халык җыры, татар халык җырын башкарга булдык бергә, дуэтта. Алла елның тузаны дип атала, хәзер без аны җырлаячакбыз.
Алина сиңа нәрсә дигән стресsim килә. Менә шундый, менә син нинди бар, шундый булып кал. Алина, менә русча әйткәндә, это самый отзывчивый человек вообще в нашем татарском шоу-бизнесе. Это самый отзывчивый человек, который и поддержит, и подскажет, и, в общем, спасибо тебе большое. Хәзер Алинаның тузаны. Безнең белән бергә кушылып җырларбыз. Sanırım kazanlar arkasındadır. İller Mirada, Alina Karibcanova. Emeklilik yaradım. Rahmet. Yüz rahmet sizlere. Çok güzel oldu. Sizlere
de icadi umışla. Büyük rahmet. Endi mümkün bo'lsa sizning sahnada qolishni so'raymiz. Olina, rahmetingiz, hazırlanınız. Endi mana eshitganimcha sizni Olina bila tug'anim deb endashdi. Mana haligilar mümkün bo'lsa hozir tag'in bir qiziqli tarix so'ylab ketasim kelar. Olinaning qaynonasi, hurmatli Guzeliya xonim Ahmadulovna, umr bo'yi Tatar tili ham Tatar adabiyoti o'qituvchisi bo'larak xizmat etdi. Shu vaqtda u bola chaqdan shulay artist bo'larga xiyolangan kishi. Shu vaqtda qadrli do'stlar, onun xiyolin, onun bog'lari turmushga oshdi. Hozir sahnada, hurmatli tomoshabinlar, Olinaning iri Oydarning singlisi Alsu Ilmanova turgan alqishlar esanmisiz Alsu? Biz bilganimizcha siz yosh Shonli shaharindagi drama teatrında artist bo'larak xizmat etasiz. Ham endi shulay siz mana ijod dunyosida qaynab yashovchi kishi bo'larak balki sizdan da biror ijodiy qutlov eshitirga ishtashamiz. Rahmetingiz, mikrofon sizga. Bek zo'r rahmat. Shundan da bizning oilamizda ikki ijod kishimiz va men ham Olina u bizning jingi bo'larak da, kelin bo'larak da bek yoqimli, bek suyqimli. Ya'ni biz endi bizning ona bek tamli tilli bo'lish uchun yarata. Shunga ko'ra bizning Olinamiz u shundan da shin Tatar xotini, qizi, shin xotin qiz. Mana menda ekspromptum gana bir she'r o'qib ketasim kelar sizga. Xotin qiz. Kütəb şul g'umr bo'yi ushta yurar siygan yor deb. Kütəb şul g'umr bo'yi saqlab turar baxt bor deb. Biz xotin qiz quvonamiz, dunyo bo'ylab davomimiz kelgan uchun. Yashash uchun ona bo'lib tinch ko'klar ko'rib kishin. Biz xotin qiz ishonamiz, ullarimiz ilga birov bo'lurlar deb. Quyosh simon bor dunyoga yoqdi istab tururlar deb. Biz xotin qiz tilak tilaymiz, Xudoyim bir yerdan deb kelganda tinchlik bir, marhamat bir, muhabbat bir deb har kimga ham o'ylaymiz. G'umr bo'yi bolamni deb baxt kutar. Kutib bilu Alloh baxt. Mana o'zimizga da shu ishda. Biz xotin qiz. Sizga bundan da bu xotin qizlarning eng zo'r faturligi, boyligi u ona bo'ldi. Shundan da bugun sahna bizning zalda Olinaning oilasi o'tira, ularga da olqishlarimizni yetkazdik. Chunki ular da do'stlarni o'tiralar, jon otalar, sizni da qutlaymiz. Oila. Alloh taolo davom etamiz. Ham endi Olinani ham sizni shu matur bayram bilan, shu matur konsert bilan qutlar uchun biz sahnaga Tataristonning ot qozongan artisti, Qozon shahar filharmoniyasi solistini chaqiramiz. Sahnada Ilgiz Zakiyev. Yarattığı kışını keşle
Kersi buram bulam İremime bağlı Ahmet paralar bulam İni yaşarlı gittim Merhametin kıyır Yüklerinde kumsi var Tere bulam Yüreğime kersi buram bulam İremime bağlı Ahmet paralar bulam İni yaşarlı gittim Merhametin kıyır İremime bağlı Ahmet paralar bulam İni yaşarlı gittim Merhametin kıyır İlgiz Zakir. Big zo'r rahmat sizga do'stlar. Rahmat. Qadrli Malina. Big zo'r rahmat senga. Коллегам, Qozon shahar filharmoniyasi solisti Ilgiz Zakir. Sening bilan ishlaw, sening bilan jig'law, ul mening uchun big zo'r baxt, shodlik. Sen ishim professional, men seni yoratam ham hurmat etaman. Bu shashaklar senga. Hem bizim bilan duet.
bek zor dostlar. Rahmet. İlgiz Zakiyev. Rahmet. Ediniz Emir Ahmet Yeşim. Rahmet. Hanımlar Rüşek Aleyham bizim. Süper yigit, süper dost. Kızık. Yangray süper dost. Bizim şoktatlı. Yarar. Devam ederiz. Hem Mine Allah Teala'dan biz köp sorayız bitingi gün sayın. Amin. Şınlap da ol şulay. Olam halaya etme. Min şul balalarga indi selametlik sırayım. Hem tınışlık sırayım. Bar dünyaga. Çünkü hazır ol memşe in mühim kerakli bir bizge. Kilese şirattagı jar özümnün gayleme, balalarıma hem ayrım jan kisekkeyme, suygen yarıma birden dirime nişik dibetimi dürüstürüm. Aydarıma durma şimdi şimdi. Bakışlayın. Barlı ömür diyenci. Sabırlar kavuşun, dehletimle kuzular gidersin. Otur yanıma, ona koy koluma, eğilmegen sözler köptür o. Rahmetim, hürmetim, sen benim devletim, senden başka jerde yoktur o. Otur yanıma, ona koy koluma, eğilmegen sözler köptür o. Başka jerde yoktur. Şakarıklanım, senden dualımım, barışıldım canım yaşana. Birge bulsakına, suyup dursakına, yazsın edi Hudayım şulay yaşargen. Otur yanarma, ona koy koluma, eğilmegen sizler köptür o. Rahmetim, hürmetim, sen benim devletim, senden başka jerde yoktur o. Şekerdanım, senden dualımın, barışımın canımın yaşarda. Şekerdanım, senden dualımın, sizler bu tıpta yaradan bit. Otur yanarma, olan koy koluma, eğilmegen sözler köktür o. Rahmetim, hürmetim, sen benim devletim, senden başka jerde yoktur o. Otur yanarma, olan koy koluma, eğilmegen sözler köktür o. Rahmetim, hürmetim, sen benim devletim, senden başka jerde yok bit canım. Rahmetim o bit. Canımı da жылытай, күтә мине, мин аны көтәм. Бергә генә яна йөрәгемә. Утыр янарма, кулын куй кулыма, әйтелмәгән сүзләр күптер ул. Рәхмәтем, хөрмәтем, син минем бердәндерем, синнән башка җирдә юктыр ул. Рәхмәтем, хөрмәтем, син минем дәүләтем, синнән башка җирдә yok canım. Var buldan tadına
Влад, мой верный друг. Передай ему, пожалуйста, чтобы он скорее выздоравливал. Ой, рахмет. Bu benim Saratov tuğanları, Saratov yaklardan. Ablayım benim. Bizde şolaydır ablayım. Sizde ablam. Bizde. Aydarım koyar. Üstel ezeli. Ол бик шундай жауаплы кіші, ол ұйыштырам да бітінісі, бик көп анда мәшәкәтләр. Молодец, вот молодец, үрнәк алығыз егілер. Әшіраттағы жыр, біз яратқан Азат Ханифат Төлейн, Тәслима Низами күйі, ол білмеймін, мен бұл жырны бик яратам. Ұмыттырма деген жыр. Сіздің білән мұның башқарасым келер. Әйдегіз бірге. Sizler bilesiniz mi? Anıttırma, men seni de anıtmam. Şunday мәгънә. Если ты не забудешь, то и я тебя отвечу тем же. Тәслима апа, рәхмәт. Син дә шулай әдәләнәсеңме? Анлаталар әлләр исеңме? Yuvadan, savaşlardan tüger. Anadolu'dan bırak bilsinler. Gelsin anlat, eğer anlatta alsan. Yine Anadolu'dan bırak. Güzele, kızdan yüzüne anlatırma dinle, anlatırma. Bilmesine hatırlarda kalma. Havalardan ışkan aklılar. Yaşa ele, yaşa yüreğimde. Atmadılardan da ah bunlar. Esin anlat, eyle anlata alsan. Yine Anadolu'dan bırakma. Bir gözüne kıstan bir gözüne. Anlatırma yine anlatma. Yuvadan, savaşlardan da tügel. Anadolu'dan kurban bilsinler. Saftaşlardan akan saftaşlar. Yüreğimde kalır sevenler. Esin anlat, eyle anlatamam. Yine Anadolu'dan bırak. Bir gözüne kızım, bir gözüne. Anlatırma yine anlatırma. Ederiz kızlar. Esin Hanım. Esin Hanım. Yine Anadolu'dan bırakma. Bir gözüne kıstım, bir gözüne. Anlatırma yine anlatırma.
Gitmesine rastım Gitmesine Unutma Unutma Men seni bir başım Рахмет. Hürmetli тамашачылар, менің белән килешерсез дип уйлыйм. Халкыбызның иң яраткан җырларының берсе ул Кайтам әле Әлдермешкә дигән җыры. Әлдермешкә кайтам әле. Аның авторлары Урал Рашитов һәм да туручы Тәслима апа Низами. 25 ел элек танылган безнең шәхес өчен, Хәния Фәрхи өчен иҗат иткәннәр. Һәм бүген мин генә түгел, без, сез минем белән бергә. Мин рәхәтләнеп башкарам бу җырны. Хәния апабызның рухына дога булып барып ирешсен. Амин. Кайтам әле Әлдермешкә.
сәхнәсіз шыңлап та яшай алмайбыз. Менің концерт программасы мен сәхнеде яшым. Шыңлап та мен мұнда келем. Мұнда қай вақыт тұрам, ятам да. Қазір жыр премьерасы. Яңа жыр. Менің тағын бір дос композиторым бар. Ол Эльмир Низамов. Луиза Янсуар сөзләренә искиткеч матур жыр язган. Нәкъ сәхнә турында, без турында, жырчымы, биючімі, актермы сен? Сен сәхнәдә яшәргә тиеш. Мен яшим сәхнәдә, йөзәрләп, меңәрләп, гомерне бүлгәләп, телгәләп. Әулия бүген, иртәгә җитмәсәк, бер көнлек күбәләк. Мин сөю, мин хәсрәт, мин сәрвәр, мин хаят, мин тере, мин халак, күп миндә ул рольләр. Кем яман, кем әйбәт, нәрсә хак, ни гайбәт, мәңгелек бушалды, ишетә алсамчы, үзеңне ниһаят булганнар. Бер уен, кемгәдер рәхәттә, кемгәдер бик кыен булганнар. Бер уен, кемгәдер яктыда, кемгәдер караңгы, күзләрен таманы булганнар барама, юлсызлап, нурсызлап, үзүсен сагына. Булганнар, бер уен, киткәнче калдырыр. Яшим сәхнәдә, йөзәрләп, мәңәрләп. Мин сөю, мин хәсрәт, мин ул сез, ниһаят.
Rahmet sana. Yaratağız seni. Rahmet, muşşakin de şak. Benim tamaşaçılar, şarkının avtarı Elmir Nizamov. Elmir, rahmet sana. Benim tavuşum için, benim mana şu hislerim için elbette sizge rahmet, hürmetli tamaşaçılar. Hem ayrım rahmet sözleri bildiresim kile bizni eskitkiş madur kazanımızga. Dinleriniz hoş olsun. Dağın men yaşa kazan. Mengle, yaşa. Dostumla eğlendiğimizde şu tarihi yolda neden indik isem orada Kazan su digen yolda Kazan digen isim bilen salındığını kılanigez Bugün bizim gururlanıp Men yaşa kazan dilbez İlhalka yazmış bulan Men yaşadım sin kazan Devletim sin adulat Yaşarga takdir yazılan Sağlam durasine koşulan Göçlesine sazan İlhalka yazmış bulat Dağın yaşa kazan Eğlenelim nügeznak İşken suları tasa Dağıtı besin atuğa Dağıtımızda dolmaz Dağıtımız yoktu dostum başımızı dimesin bele kazan. Men yaşadım yazmış bulan Dağını men yaşa kazan İlhamda yazmış bulan Men yaşadım sin kazan Devleti besin adulat Yaşarga takdiri yazgan Sağlam durasine koşulan Göçlesine sazan
Рахмат, достойно. Рахмат, Бизик. Мен шулай. Матур иттирip, әрбірімізге естелік та саулықта яшәргә насип болсын. Барымызды яратам! Hoş güzel günler, gözlerden bayağı aşık olan kıyamda yaşlı. Ул да өрге мажор. Безгә кояшка, кояштан ылыпка, бәхетнең үченә яшибез. Күкләрдә кош булып, бәхетләр бар булып, очарбыз кыямат янына. Yaşamak, ümitni sündürmek, neler biz baxtning solmasi. Ko'klardan qo'sh kelib, baxtlar bor bo'lib, yashaymiz xayollar qonida. Қазақ бию ансамблі. Қазақ нұры инструменталь ансамблі. Біздің hürmetli коллегаларыма зор рахмет. Һәм әлбәттә, сезгә достар. Бүгенге минем концертымны алып баручы Әмир Ахмадишев, сиңа җырдым хәзер. Hayalsız, biz hərsiz, Хыялсыз, үзең беләсең бит, күңелсез. qanatsız, xoş kebek yaşayız. Gözlərini yaratıb, bir-birimizdən unutmayıq. Mən şulay җырлый башлыйм. Хәзер бергә. Күкләргә кош булып очабыз. Күкләргә кош булып, бәхетле
Sizge dostlar. Sizge. Barınızı yaratam. Kilesi uçraşılarına kadar. Kıra tomarşaşılar kalırsa Noat Kazanlar artisti Alina Şaripcanova. Alina sizge büyük sur rahmet. Orada tomarşaşalara kutlu rahmet yüreğin keremiş. Yüceğe boşlar sizge. Bunu bilen bizden matır konsertimiz bizden ahırına gelip gitti. Gilesi ışraklara kadar. Sağ olun, kadirli dostlar. İster emin bulunuz.